Hörmətli tыңлаучыларыбыз, исәнмесез. Улыгызга, кишигизгә хәерле имин кичләр теләп, студияда сезнең белән мин Илмира Әхмәтҗанова. Бүгенге чыгарылышта бу атнада теләчеләр гадәти булмаган күренешне күзәтә алды. Бер төркем яшьләр район үзәге буйлап йөгереп узды. Беренче район күләм ифтар мәҗлесе кая үткән? Россия көне уңаеннан район халкы үзен спортта сынады. Районда ифтар мәҗлесләре үткәрү күркәм традициягә әйләнде. Быел аның тәүгесе Маяк кафесында Казаннан килгән мәртәбәле кунаклар районыбыз башлыгы Илдус Зарипов катнашында узды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Узган атнаны Теләченең Маяк кафесында башкаладан килгән мәртәбәле кунаклар районыбыз башлыгы Илдус Зарипов, мәчеткә йөрүче һәм ураза тотучы райондашларыбыз катнашында ифтар мәҗлесе узды. Мәҗлес Коръән уку белән башланып китте. Садақаллахул азим. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Очрашу барышында Илдус Зарипов үзенең изге теләкләрен җиткерде. Районыбызның һәр җирлегендә күпчелек гаиләләрдә авыз ачтыру күркәм гадәткә керде. Көтеп алган ураза аен бергәләшеп матур итеп үткәрик диде ул мәҗлестә катнашучыларга. Инде хөрмәтле райондашлар, безнең Рамазан айлары башланып китте. Һәр мөселман өчен, менә безнең өчен көтеп алган бу ай әйтерлек инде аның авырлыгы бардыр, но бергә булганда, бергә үткәргәндә, очрашканда ул авырлыклар безгә сизелмәстә, без бер-беребезгә һәр вакытта ярдәмче булып, бер-беребезнең хәлен белеп, дус булып, бергә күтәргәндә ул матурлыгына үтеп китәр. Чарада Татарстан Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин уразаның әһәмияте турында сөйләде. Райондашларыбызны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Игътибарлы бул дип әйтмәкче булам. Я айюха аллазина аману иман китергән бәндәләр. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля безнең иманнарыбызга үзе шаһидлек кыла. Эй иманлы бәндәләрем, кутиба алейкумус сиям. Ураза сезгә фарыз кылынды. Фарыз кылынды. Кама кутиба алаллазина мин qablikum. Әүвәлге халыкларга, ягъни насараларга, христианнарга, яһудиләргә фарыз кылынганы кебек, сезгә дә шулай ук фарыз кылынды. Ла'аллакум таттакун. Бәлки сез тақвалы булырсыз ди. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Әлбәттә, ифтарларның булуы матур күренеш, ләкин Теләчедә генә түгел, бөтен районнарда эшләнә. Иншалла 22 июньдә бездә дә Казанда республика күләм 4нче ифтар узачак. 10 мең кешене җыябыз, барыгызны да чакырабыз, рәхим итегез. Аннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер хадисендә булай дип әйтә: "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min zanbi." Кем Рамазан аенда Аллаһка ышанып, аның рәхмәтенә өмет иткән хәлдә ураза тотса, аның барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтә. Инде барыбызга да насыйп булсын, гаит намазыбызда гөнаһсыз килеш, яңа саби тугандай балалар шикелле очрашырга насыйп әйләсен. Әби бабаларыбыз иң кыен вакытларда да ураза вакытында ифтар мәҗлесләре үткәрергә тырышкан. Хәзер моның өчен бар мөмкинлекләр дә бар. Өстәлләребез ризык белән тулы. Ифтар мәҗлесләрендә бер-берең белән очрашып сөйләшәсең, киңәш табыш итәсең ди Теләчедән Наил Саттаров. Аны Аллаһ Таала насыйп кылгандыр инде, насыйп булмаса, безгә бу алып табарып булмасы ул асау өчен генә түгел. Без монда бөтенебездә бергә киңәшләшәбез, бергә очрашабыз. Бик әйбәт, Аллаһ белән шөкер. Соңгы елларда ифтар мәҗлесләрендә өлкән яшьтәгеләр генә түгел, яшьләр дә катнаша башлады. Бу инде яшьләребез ислам диненә ныграк тартыла дигән сүз. Алхамдулилlah, менә Теләче төбәгендә, ул минем туган ягым, туган төбәгем. Менә бүген Аллаһ насыйп итеп шушы ифтар мәҗлесенә дә кунакка килергә насыйп булды. Әлбәттә, ифтар инде ул елга бер уздыра торган мөмкинлек, яшьләрне җыя торган, өлкәннәрне җыя торган һәм менә шушы өстәл артында буыннар бәйләнешен саклап калыр өчен, буыннар бәйләнешен ныгытыр өчен зур бер мөмкинлек булып тора.
шунда килеп вәгазь тыңлап, шунда килеп нәсихат ишетеп, һәм Аллаһ Тәгаләнең тәмле ризыкларын ашап кайтып китү, әлбәттә, ул инде берләштерә, ул күңелне дәртләндерә һәм ислам динен тагын да ныграк өйрәнергә, тагын да ныграк аның асылына төшенергә яшьләребезгә этәргеч бирә дип саныйм. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ашһаду ан ла илаха илляллаһ. Ашһаду ан ла илаха илляллаһ. Акшам вакыты җиткәч азан әйтелеп авыз ачылды, намаз укылды. Әлеге ифтар мәҗлесен Эшмәкәр Хәмид Хәкимов оештырды. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 13 июнь көнне район халкы гадәти булмаган күренешне күзәтә алды. Бер төркем яшьләр район үзәге буйлап йөгереп узды. Бу дөньяда киң кызыксыну тапкан тынычлык йөгерүе хакында Раил Рашидов тулырак таныштырыр. Быел әлеге чара зур масштабта уза. Йөгерешчеләр АКШ, Канада, Япония, Австралия, Яңа Зеландия, Бразилия, Аргентина, шулай ук Европа, Африка һәм Көньяк-Көнчыгыш Азия илләре буйлап кулларына факел тотып йөгереп үтә. Россия да шушы чарада актив катнаша. Ил буйлап 2 юнәлештә әлеге йөгерү оештырыла. Көнчыгыш һәм көнбатыш юнәлешләре буенча. 13 июнь көнне Теләчедә кунакта көнбатыш юнәлештә йөгерүчеләр булып китте. Алар Пермьнән йөгерергә тотынган, Ижевск, Самара калаларын узып Татарстанга килеп җиткәннәр һәм хәзер республикабыз районнары буйлап хәрәкәт итәләр. Факельное шествие дип атала, 2 елга бер бөтен республика күләмендә йөгерәләр безнең марафончылар. Хәзер менә без аларны каршылап үзебезнең Теләче районына озатабыз. Алар белән бергә шулай ук безнең йөгерүчеләрбез дә җыерды Теләче районыннан. 2 елга бер үтә торган әлеге чарада бик теләп катнашабыз. Аларны каршылап, үзебезнең Теләче районыбызның матур җирләрен күрсәтеп, Питрәч районы чигенә кадәр озатып куябыз. Районыбыз спортчылары әлеге йөгерешчеләрне Саба һәм Теләче районнары чигендә каршы алдылар. Бергәләшеп Теләчегә кадәр йөгереп кайттылар. Соңрак Теләче белән Питрәч районнары чигенә кадәр йөгереп бардылар һәм кунакларны Питрәч районы спортчылары каршы алды. Йөгерешчеләр Питрәч районы буйлап чабып узып, шул ук көнне Казанга барып җитәргә планлаштырган иделәр. Мира – это самый простой способ выразить свое отношение к миру. То есть в простой и доступной форме пронести факел мира, чтобы как можно больше людей поддержало этот факел с пожеланием мира и добра. То есть здесь не так важен километраж, сколько человек пронесет этот факел. Здесь достаточно просто подержать этот факел в руках. Потому что многие тысячи людей уже в этом году держали факел. И причем эта эстафета проходит по всему земному шару, на всех континентах. Сейчас одновременно, вот мы сейчас бежим по вашей земле, по Тюлечи, а в это время команда бежит по Австралии, по всей Америке, по Европе, по Российской Федерации. 20 июня будет дан старт во Владивостоке, восточная ветка. Наша западная ветка стартовала 1 июня в городе Перми. И мы добежим до границы России-Эстония 4 августа. Әлеге йөгерү ул спорт ярышлары түгел. Монда башкаларны узып китеп беренче килүдә таләп ителмәй. Йөгерештә теләгән һәркем катнаша ала. Шушы чарада катнашуы белән кеше тирә-яктагылар белән тыныч, тату һәм үзара аңлашып яшәү кирәклеге белән килешүен, шундый яшәү рәвешенә омтылуын күрсәтә. Раил Рашидов, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе өчен. Узган атнада Туган авылым күңел ачу комплексында эшлекле сөйләшү узды. Түгәрәк өстәл артында барган сөйләшүдә күрше районның эшмәкәрләре, сәнәгать мәйданчыклары җитәкчеләре катнашты. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. 9 июнь көнне Туган авыл күңел ачу комплексында авыр икътисади шартларда инвестицион партнерлыкны үстерү дигән темага түгәрәк өстәл артында эшлекле сөйләшү узды. Әлеге чарада Арча, Балтач, Кукмара, Мамадыш, Балык Пистәсе, Питрәч һәм Теләче районы сәнәгать мәйданчыклары җитәкчеләре һәм резидентлары катнашты. Күп кенә идарә итү компанияләрендә объектларны эшләтеп җибәрүнең акча күп сорый торган башлангыч чорында ресурсларга ихтыяҗ туа. Дәүләт ярдәменә бары тик объектны эшләтеп җибәргәч, берничә елдан соң гына өметләнергә мөмкин. Әле ансы да 100% гарантияләнмәгән. Әлбәттә, аз процентлы һәм озак сроклы кредитлар алырга тырышып карарга була. Әмма андый шартларда кредит алу кыен. Дәүләт ярдәме булмаса, кредитны кайтару тагын да кыенрак. Бу шартларда үзенең һәм резидентлар ресурсына район хакимияте ярдәменә генә исәп тотарга буламы?
Әгәр була икән, нинди оештыру һәм финанслау принципларын һәм схемаларын куллану отышлы булыр? Киңәшмәдә менә шундый сорауларга җавап эзләнде. Төләши районы ул район инде иң алдынгы дип саныйбыз без аны. Алдынгы менә эшмәкәрлеккә ярдәм бирү. Эшмәкәрлекне аларга яхшы шартлар төзү монда. Менә шундый эшмәкәрлек климаты, һава торышы дигән нәрсәсе эшмәкәрлекнең анысы да билгеле инде хәзер. Шуның өчен инде монда кешеләр килә, монда кешеләр өйрәнә, аның тәҗрибәсен, аның беләсезме, инде тәҗрибәдә шунда гыйбрәтне алу безнең тәҗрибәдән кирәк. Һәр районга теге яшьләрне калдыру кирәк. Аларга яшьләргә эш урын гына түгел, аларга бит заманча менә шундый эш урыннары кирәк. Современный технология белән җиһазланган эш урыннары кирәк. Шулай бит. Шуның өчен ул артык түгел. Менә аның продукциясын нишләргә? Эшкәртелгән сөтнең, эшкәртелгән итнең аның да сатырга була. Менә хәзер алыйк Агропром парк Казандагы. Анда бит фермерский продуктларны хәзер үк алып китәләр кешеләр. Аның бәясе дә азгына югарырак булса да, барыбер алып китә. Нишләп алай? Ул бит табигый. Ул бит аның чиста дип торган кешеләр бит аны. Ул фермер кулы белән эшкәртелгән нәрсә. Химия аның кертмәләре юк дигәндә инде ышанып кала халык. Менә шулай итеп без аны хәзер бу менә шундый дине тәҗрибәне өйрәнеп, менә шундый кичкенә генә, зур булмаган эшкәртүче инде шундый эшханалары булырга барлыкка килергә мөмкин. Бу көнне районыбызның уңышлы эшләп килүче эшмәкәрләргә муниципаль район башлыгы урынбасары Айрат Фатхуллин рәхмәт хатлары тапшырды. 12 июнь Россия көне уңаеннан илебез буйлап төрле чаралар узды. Әлеге бәйрәмнән Теләче районында читтә калмады. Теләченең Сабантуй мәйданында оешмаларда эшләүчеләр ГТО нормалары тапшырды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Совет чорында яшәүчеләр ГТО нормаларын тапшыруларын яхшы хәтерлиләр әле. Россия президенты указы нигезендә илебездә яңадан ГТО нормалары гамәлгә керде. Әлеге ярышларны без дә күзәтеп кайттык. Исеме бик авыр әйтелешле булса да, аның җисемендә һәркем өчен дә бик тә кирәкле булган сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау ята. 12 июнь бәйрәм көнне районыбызның Сабантуй мәйданында чара узды. Бәйрәмгә район халкы, районыбызның спорт сөючеләре, яшьләр, кайткан кунаклар җыелган иде. Бу бәйрәмне котлау сүзләре белән район башлыгы Илдус Зарипов ачып җибәрде. Район яшьләр эшләре спорт һәм туризм бүлеге җитәкчесе Артем Галиев һәм Дмитрий Чернов спортның кеше тормышындагы роле, сәламәт яшәү рәвеше алып баруның әһәмиятен ассызыклап, ГТО нормативлары белән таныштырып узды. Бу көнне үзләренең көчләрен сынарга дип килгән Теләче халкы төрле спорт ярышларында катнашты. Үземнең дә бик тапшырасым килә инде. Пока әле яшәк вакыт дип әйтәм инде, әле 70-ләргә җиткәнчә ГТО нормаларын тапшырасым килә. Гомумән спорт турында мин бик яхшы фикердә. Спортсыз яшәүне күз алдына да китерә алмыйм. Мин инде туганнан бирле спорт белән профессиональ шөгыльләнәм дисәм дә ялгыш булмас. Кыш көне шаңгы, җәй көне йөгерү. Инде элегрәк яшәү вакытта ныклап көрәш белән шөгыльләндем. ГТО нормаларын тапшыруны бик кирәк саныйм. Менә бу без яшь вакытларда бар иде. Аннан соң бераз бутып югалып торды бит инде. Менә яңадан инде бу нәрсәгә мин бик уңай карыйм, бик кирәк нәрсә. Саулык, сәламәтлек өчен спорт бик кирәк. Нормалары үтә авыр түгел. Әгәр дә инде көндәлектә хәрәкәттә булсаң, спорт белән шөгыльләнсәң, менә мин үзем көн саен әзме күпме гимнастика ясыйм, подтягивание, отжимание. Шуңа күрә ул минем өчен рәхәт кенә. Бик авыр түгел. Яшь кешегә җиңел генә инде ул. Мин уйлыйм, бөтен кеше норма ГТОларын үтәргә тиеш. Район күләмендә узучы барлык спорт ярышларында актив катнашып, үзе дә башкаларга үрнәк күрсәтүче район башлыгы Илдус Зарипов бүген дә сынатмады. Соңгы елларда спортка караш як-якка үзгәрде. Яшьләр сәламәт яшәү рәвешен сайлаучылар күп ди Илдус Фатихуллы, ГТО нормативлары хакында үз фикерен җиткереп. Без ГТО нормаларын үтәп үстек. Шуңа күрә без яхшы йөрәдер, турникта да яхшы уйнар, футбол булсынмы, башкасы булсынмы, без ГТО нормаларын үтәп армиягә киттек, армиядә яхшына әзерлекле хезмәт итеп кайттык. Соң вакытларда ГТОда бетте, спортта кимеде.
Шуңа күрә яшьләребез спортка карашлары үзгәргән иде. Менә хәзер инде яңадан әйләнеп кайту. Бездә үткән универсиада һәм башка ярышлар, республика булсамы, теләчеләрне безнең ярышлар спортка мәхәббәт көчле, ярышлар үтеп тора. Инде көтүгә кереп киткәч, мин уйлыйм, яшьтән балалар спортны яратып, үзләренең әзерлекләрен ныгытып үсәрләр дип. Яшьләр арасында спортны яратучылар да, бөтенләй читтә торучылар да бар ди Үзәк урта мәктәбенең физкультура укытучысы Рамил Касыймов, үзенең уй-фикерләре белән уртаклашып. Аның бит әле үтти дигәне дә берсеннән үтәсә, икенчесеннән үтәмәскә мөмкин. Төрләре бит бик күп. Аннан соң элеккегә белән чагыштырганда балалар хәзер йомшаграк. Аны бәлки хәзерге нормативларны элеккегәләре белән куйганнардыр. Ә менә яшьләр элеккегәләр түгел шул, алар йомшаграк. Шуңа күрә үтәмәүчеләр бар гына түгел, хайран. Һәр кеше күтәренке күңел белән таралышты. Ни дисәң дә, актив спорт белән шөгыльләнү кешедә шатлык гормоннарын арттыра. Әнә шулай 12 июнь Россия көнен теләчеләр дә гөрләтеп бәйрәм итте. Айсылу Хасанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушы урында Теләче телевидениесе хезмәткәрләре әзерләгән атна вакыйгалары тапшыруы ахырына да якынлашты. Мин Имра Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Иногда монополисты пользуются своим преимущественным положением на рынке, необоснованно повышают тарифы на услугу или вообще отказывают в ней потребителю. ФАС предупреждает, злоупотребление доминирующим положением – серьезное экономическое преступление. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Халыкның тиңдәшсез байлыгы туган теле. Более 40 жизней разбиваются каждый вечер из-за управления автомобилем в нетрезвом состоянии. Выпил, не заводись, разобьешься. Движение безопасности. бездтп.ру. Часто реклама кредитов и займов выглядит очень заманчиво, но она не всегда бывает честной, потому что недобросовестные рекламодатели могут умалчивать о скрытых комиссиях, процентных ставках и гарантиях. ФАС предупреждает, вводящая в заблуждение реклама противозаконна. Оформляет подписку своим родителям и детям-отказникам, которые находятся в стационаре при 18-й больнице. Министр здравоохранения республики Адель Вафин в своем плотном графике нашел время и дошел до одного из почтовых отделений. Газеты и журналы выписывает не за государственный счет, а на личные средства. Родителям приятно, детям подарок. Акцию «Подпиши родителей, подпиши близких» поддержал одним из первых. Хорошая акция. Я всем рекомендую ее поддержать, потому что это несложно, это быстро, но тем не менее это кусочек вашей доброты, внимания в сторону ваших родных и близких. Акция «Подпиши родителей, подпиши близких» стартовала накануне. Это хорошая возможность детям позаботиться о своих родителях и избавить близких людей от походов на почту и очередей. Инициировал акцию генеральный директор акционерного общества «Татмедиа». Так Андрей Кузьмин стал первым участником акции с этими хэштегами. Друзья, подписаться на республиканские газеты и журналы очень просто. Нужно войти на портал государственных и муниципальных услуг Республики Татарстан. Способ для активных пользователей всемирной паутины, без потери времени и сил. Сегодня, несмотря на экономические реалии, читать и выписывать газеты и журналы жители республики меньше не стали. Не надо экономить на информации в современное время. Не надо отказываться от подписки, потому что чтение на бумаге, во-первых, это комфортное чтение. Мы стараемся приходить в каждый дом как друзья. Журнал «Салават Купере» тоже знает, как привлечь подписчиков. Сейчас их 10 тысяч по всей стране. Издание на татарском языке и ориентировано оно на детей. Здесь среди юных читателей часто проводят конкурсы, викторины и акции. Прямой цели привлечь нет. Есть другая цель. Выявить талантливых детей, поощрить их, показать, что ты молодец, старайся.
Успеть подписать родителей и близких, тем самым поддержать и саму акцию можно до 18 июня, а вот уже 19 будет поздно. Подписная кампания закончится. Диана Богомолова, Наиль Абдулин, столица. Решили купить сахар, но обнаружили, что цена во всех магазинах резко выросла и бьет по кошельку. Налицо признак коммерческого сговора продавцов с целью получения сверхприбыли. Это экономическое преступление. Оно преследуется по закону. Акция с добрым хэштегом «Подпиши родителей, подпиши близких» с успехом стартовала в республике. А инициатором выступил генеральный директор компании «Татмедиа» Андрей Кузьмин. Она призвана не только повысить интерес к печатным изданиям, но и увеличить число подписчиков. Первым к акции присоединился министр здравоохранения республики Адель Вафин. В своем плотном графике он нашел время и дошел до одного из почтовых отделений города. Газеты и журналы принципиально выписывает наличные средства. Родителям приятно, а детям в подарок. Акцию «Подпиши родителей, подпиши близких» считает просто необходимой. Для бабушки моей жены, ей 87 лет. Она очень активная, она ходит в лес до сих пор, встречается с подругами и читает газеты. Следующим подписку на газеты и журналы оформил депутат Государственной Думы Марат Бариев. Причем сделал это как продвинутый пользователь всемирной паутины, без потери времени и сил. Ну а самый молодой спортивный министр по делам молодежи и спорта Владимир Леонов с удовольствием присоединился к акции в отделении Почты России. Он оформил подписку на журнал «Казань», который увлеченно читает и сам. Владимир Леонов уверен, интернет необходим, но и о печатных изданиях забывать не стоит. Когда ты ее ощущаешь, она читается лучше, запоминается лучше. И я еще раз повторюсь, это и с точки зрения здоровья, даже зрения того же самого, намного полезнее. Призыв поддержать местные газеты и журналы Андрей Кузьмин объясняет тем, что самобытная культура и история Татарстана находит качественное воплощение в местных изданиях, что позволяет сохранить традиции языка и культуры. Известные люди должны в числе первых показать пример жителям столицы и призвать своих зрителей и слушателей к активному участию в акции. Мы очень рады, что акция, которую мы инициировали, набирает обороты, что уже звезды телевидения начали подписывать своих родителей, своих близких. Мы желаем всем, чтобы в эти непростые достаточно времена поддержали своих близких, родственников, родителей. Подписывайтесь на издание Татмедиа, на газеты и журналы на наши. Сегодня это сделали ведущие телеканала «Эфир». Поддержал акцию добрых дел любимый всеми Константин Куранов и красавица Анастасия. Естественно, нужно подписать своих родителей и подарить им такой замечательный журнал, который называется «Казань». Я этот журнал помню еще до своего рождения, потому что с Балашовым мы учились на филологическом факультете Казанского университета и были у него на практике со студентами в многотиражке. Я очень рад за Юру, что все у него в порядке, и я не пропускаю ни одного номера. Популярная ведущая прогноза погоды с удовольствием сделала подарок своим родителям, оформила годовую подписку на газету «Казанские ведомости». Ведущие телеканала КЗН Альберт Шихудинов и Ирина Лебедева также с радостью поддержали акцию «Подпиши родителей, подпиши близких». Мы также поддержали акцию с хэштегом «Подпиши родителей, подпиши близких». Очень рады, что есть возможность подписаться на детский журнал «Салават Купере». У нас с Альбертом есть дети. И, конечно же, сейчас все в школах изучают татарский язык. С журнала «Салават Купере» это можно сделать еще и очень даже познавательно. Мои дети очень обрадовались, когда узнали, что я их подписал на этот журнал. Ведь здесь очень много интересной информации и конкурсы. Так что, как говорится, следуйте акции. Подпиши родителей. Подпиши близких. Главный редактор журнала Зиля Хуснуддинова рассказала, что прямой цели привлечь новую аудиторию нет. Детский журнал «Салават Купере» нацелен выявить талантливых детей, поощряя их и привлекая для участия в конкурсах. Успеть подписать родителей и близких, тем самым поддержать и саму акцию до 18 июня успел и певец Салават. Народный любимец, по совместительству заботливый сын, подписал своих родителей на полюбившиеся издания. Я очень много подписался, даже несколько штук, почти все журналы. И домой, и детям, и многим детским домам. Что вас подвигнуло, чтобы прийти сюда? Как без этого? Без этого нельзя. Сейчас и так много. Раньше это было как бы правило жизни. Читать, это подписываться. В последнее время, я думаю, из-за интернета, из-за телефонов, из-за айфонов мы уже практически разучились читать. Певец был приятно удивлен, что для того, чтобы оформить подписку, не обязательно приходить в почтовое отделение. На портале госуслуг или на сайте Почты России это можно сделать дистанционно до 19 июня. К акции добрых дел в числе первых присоединились Ирина Лебедева и Айрат Мухамедзянов, столица.